Хәерле кич, эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова эшли. 7 апрель яңалыкларын җиткерергә керешкәнче Тасырның 100 еллыгы белән бәйле истәлекле вакыйгалардан башлыйм. 1941 елның 7 апрелендә тарихи архив һәм Октябрь революциясе архивы нигезендә Тасырның үзәк дәүләт архивы төзелгән. Анда 4 бүлек һәм уку залы эшли башлый. Бүген дә Татарстан дәүләт архивы документларга иң бай оешмалардан санала. 2000 елның бу көнендә Түбән Кама нефть эшкәртү заводының төзелеш мәйданында махсус кран ярдәмендә 208 һәм 84 тонна авырлыктагы 2 авыр реактор урнаштырганнар. 2008 елның 7 апреленнән Казанда Европа Советы җирле һәм төбәк хакимиятләре конгрессының мәдәният комитеты күчмә утырышы узган. Сүз университетларга һәм югары уку йортларының мәдәни үсешенә, төбәк үзенчәлекләренә багышланган була. Ә хәзер бүгенге яңалыкларны барлык. Кайнар ипи җитәме? Күпме дару ясыйлар, сакланалармы? Президентның предприятиеләргә сәфәрен Фәйрүзә Мәҗитова күрде. Иске яңаны саклый. Эскәмия, агачлар булса, мөмкин булса инде. Ни өчен безнең Ишегалды республика программасына төзекләндерелгән ишегаллары да кергән? Рания Абдрахманова белә. Урамга чыгу җаен табалар. Алай чыгарга тиештегелдер дә, но люди гуляют на крыше с ребенком. Өйдә утыру режимында саф һава сулап керер өчен казанлылар ниләр уйлап таба? Гөлназ Сайфетдинова күрде. Татарстанда янгынга каршы махсус режим башланып китәчәк. яхшы бакчаларда янды бит монда. Ул кайчан һәм ничәсенә кадәр дәвам итәчәк? Куркынычсызлык кагыйдәләрен Руслан Кындинов тагын бер кат искә төшерде. Татарстанда соңгы тәүлектә коронавирусның яңа очрагы теркәлмәгән. Бүгенге авыру йоктыручы 41 кеше исәпләнә. Барысы да табиблар күзәтүендә дип хәбәр итә оператив штаб. Үлем очраклары теркәлми. Россиядә соңгы тәүлектә тагын 1154 кеше коронавирус йоктыра. Илдә авыручылар саны 7000-нән артты. Авыруның иң күп йоктыручылар Мәскәүдә, шуларның яртысы 45 яше тулмаганнар. Дөньяда вирус 1 300 000-нән артык кешедә ачыклана, үлүчеләр 75 000-нән арта. Бердәм Россия партиясе коронавирус китереп чыгарган катлаулы хәл үзгәргәнче халыкка кирәкле ярдәмне күрсәтеп торачак. Бу хакта партия рәисе Дмитрий Медведев үзе уздырган видео элемтә вакытында сөйләде. Анда төбәкләр катнашты. Татарстаннан Фәрит Мөхәммәтшин волонтерлык үзәге эшчәнлеге турында бәян итте. Ул ачылганнан бирле 8000-нән артык шалтырату кабул ителгән. Республика үзәге аша адреслы ярдәмне 1800 кеше алган. Федераль ситуация үзәге исә көн саен дистәләгән мең шалтырату кабул итә. Рөстәм Миннеханов хәлне үз контролендә тота дип белдерде Фәрит Мөхәммәтшин. Иногда, Дмитрий Анатольевич, не столько им продукты питания нужно, сколько бы они могли получить действительно или правовую, юридическую, или иную консультацию. Даже поговорив, потом говорят спасибо и, благодарят. Все это нужно в нынешней ситуации. Прежде всего для того, чтобы помочь нашей стране, нашим людям преодолеть это очень тяжелое испытание. Людей спасти, помочь наиболее уязвимым категориям, помочь тем, кто находится в зоне риска. Республика халкының дару белән тәэмин ителеше, карантиннан яңа чыккан зур предприятиеләрнең хәле, икмәк пешерү шартлары. Бүген Рөстәм Миннеханов Казан завод-фабрикаларының эшчәнлеге белән танышты. Эпидемия чорында беренче чиратта нәрсәгә игътибар итәргә? Президент киңәшләрен Фәйрүзә Мәҗитова тыңлады. Должен присутствовать в аптеках. Таттехмедфарм тормыш өчен кирәкле барлык төр даруларын да җитештерә. Коронавирус килеп чыккач, кайбер препаратларга сорау арткан. Парацетамол булыша дигән сүз таралгач, аны табып булмый башлаган. Бу төр даруны чыгаручы линияләрне бүген Рөстәм Миннеханов үзе килеп күрде. Предприятие җитәкчелеге белән медикаментлар җитештерүдәге төп юнәлешләр турында сөйләштеләр. Вот противовирусный препарат. Вот, кстати, сейчас пользуются тоже антидепрессанты, спросом начали пользоваться люди. Вот орбидол. Монда чыгарылган дарулар Россиядә дә, чит илләрдә дә кулланыла. Тик читкә җибәргәнче республика ихтыяҗын канәгатьләндерү кирәк. Артыгы булса гына озатырга ярый диде. Если не отправить сейчас на новое производство, там другая будет упаковка, уже будет фольга, полиэтилен, коробка, все уже. Монысы Казан вертолет заводы. Бер атналык үз изоляциядан соң хезмәткәрләр кичә 6 апрельдән кабат эштә. Аларның санитар-эпидемиологик таләпләрне ничек үтәү белән президент та таныша. Беренче чиратта коллективның иминлеге диде ул. Икмәк пешерүчеләргә саклану кирәк ди Рөстәм Миннеханов. Ул Казан комбинатының эш шартлары һәм җитештерү ничек җайга салынуын шәхсән килеп күрде. Үзе дә махсус контроль уза. Иртән пешекчеләрне керткән кебек, аның да кулларын антисептик белән эшкәртәләр. Пока руки не обработали, система не прокручивается наверх.
Монда 285 төр камыр ризыгы пешерәләр. Узган ел 21 мең тоннадан артык җитештергәннәр. Кибет киштәләрендә мичтән яңа чыккан ипи һәрвакыт булырга тиеш диде президент. Кайнар ипи дә тәм-томда. Пешекчеләр табибларга катлаулы чорда сәламәтлек сагында булулары өчен рәхмәт йөзеннән махсус торт ясаган. Һәр чак хезмәттә булучыларга тәмле бүләк өчен президент рәхмәт әйтте. Фәрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Татнефть ашыгыш ярдәм машиналарын ягулык белән бушлай тәэмин итәчәк. Бу беренче чиратта Татарстанның көньяк көнчыгыш районнарына кагыла. Лениногорскида башлаганнар инде. Аннан Әлмәт шәһәренә күчәчәкләр. Татнефть башлыгы Наил Маганов белдерүенчә, ширкәт хәл уңайланганчы шундый ярдәм күрсәтергә җыена. Сәламәтлек саклау оешмалары экономияләнгән акчаларын саклану чараларын сатып алуга тоталачак. Казанда Ту-160 самолетларын торгызу эше дәвам итә. Бу хакта бүген Россия оборона министры Сергей Шойгу белдерде. Әлеге очкычларны Казанның Горбунов исемендәге заводында җыялар. Ту-160 базасында ясалган Ту-160М самолетын 2 февральдә сынап караган иделәр. Яңарткач очкычның навигация җиһазлары заманчалашты, борт комплексы, идарә системасы, радиоэлектрон каршы тору навигациясе яңгарды. Бүген Рөстәм Миннеханов үз мәшгульләр белән онлайн аралашып, килеп туган четерекле икътисади хәлдә ярдәм чаралары турында сөйләде. Үз эше булганнар үзләрен кече һәм урта бизнес категориясенә кертүне сорый. Ул чагында аларда хөкүмәт керткән ташламаны алыр иде. Бүген республикада предприятиеләрнең икътисади хәлен күзәтеп торучы эшче төркем оешкан. Моторлык салоннары хуҗалары президенттан ачылырга рөхсәт сорады. Президент әлегә әйтеп булмый, ачылган очракта да барлык куркынычсызлык таләпләрен үтәргә кирәк ди. Үз мәшгульләр Рөстәм Миннехановтан бүгенге көндә иң кирәкле булган товар битлек антисептикларны сатуда булышуын сорады. Президент дәүләт заказлары буенча агентлыкка бу эшне җайга салырга кушты. Мы очень внимательно в рамках существующих норм и законов попытаемся найти решение, как чтобы максимальное количество самозанятых были полезными и могли выполнять свою работу. Казанда узган ел гына төзекләндерелгән Ишегалда быел кабат ремонт программасына эләккән гәрчә. Янәшәдә дистә еллар буе кеше кулы тимәгән начар хәлдәгеләре булса да. Мондый хәл ничек килеп чыккан соң? Бер ремонтланган Ишегалдында тагын нәрсәне ремонтларга була? Рания Абдрахманова көне буе җавап эзләде. Әле былтыр гына бу юлларда чыкыр-чакыр иде дип искә ала Гаврилов урамының 20-нче йортында яшәүчеләр. Машиналарның төбе җиргә тигән, әмма мәсьәләне хәл иткәннәре күренеп тора. Башкалада бу көннәрдә үз изоляция режимы булгачтын күргәнегезчә ишек алдында да, балалар мәйданчыгында да беркем дә юк. Әмма менә бу кырылмалар чагыштырмача яңа һәм төзек күренә. Без моны үзебездә утырып тикшереп карадык. Бу йортта яшәүче Игорь Типков су алырга чыккан. Ишек алдының әле былтыр гына төзекләндерелгәнен раслады. Эшләделәр, әмма видео күзәтү камерасы да куйсыннар иде. Европада нинди балалар мәйданчыгы икәнен карагыз да чагыштырыгыз. Яңа булуына карамастан әлеге ишек алды безнең ишек алды республика программасына кертелгән булып чыкты. Менә ул документ исемлектә 20-нче йорт бар. Ни өчен кабат дип аптырый Казан халкы. Безнең ике дом инде, без икебез дә монда чыгабыз. Казанда ремонт чынлап та кирәк булган ишек аллары күп. Менә Авиатөзелеш районының Лукин урамы 20-нче йорт алды. Гавриловныкы белән чагыштыра торган түгел. Эскәмия, агачлар булса, мөмкин булса инде. Детский площадканы, конечно, яхшыртырга кирәк, обязательно кирәк. Кирәк. Мотор булса, менә телевизордан күрсәтәләр бит мотор ишек аллары. Монда да шулай булса, мотор булай. Менә Батыршин урамындагы 20-нче йорт алды. Юллары чыкыр-чакыр, тротуарның т хәрефе дә юк. Булган атынгычлары да ваттык, яшел зона ташландык хәлдә. Ишегалларыбыз безнең Киров районында гомер буе каралмаган. Ну, менә юлы җитми инде, юл. Быел безнең ишегалды программасы беренче чиратта шундый юлсыз ташландык мәйданнарны кылачларга тиеш. Гаврилов урамындагысы бу исемлеккә ничек эләккән соң? Сорауны Төзелеш министрлыгына юлладык. При формировании программы «Наш двор» Программаны булдырганда соңгы 5 елда төзелгән ишек аллары исәпкә алынмый. Шулай ук нәрсәсе дә булса ремонтланган мәйданнарда. Мисал өчен асфальт җәелгән яки балалар мәйданчыгы корып куелган урыннар. Мәсьәләгә ачыклык кертү өчен шәһәр башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Гаврилов урамы 20-нче йортның ишек алдын төзекләндерү быелга планлаштырылган иде. Әмма эшнең бер өлешен былтыр ук башладылар. Мэриядә аңлатуларынча безнең ишек алды программасы башлаган эшне тәмамлаячак кына. Шуңа начар хәлдә булган ишек аллары моңардан зыян күрергә тиеш түгел. Әмма Гаврилов урамындагы бу йортларда яшәүчеләр генә аптырашта. Монда тагын нәрсәне генә ясарлар икән инде диләр. Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстан илнең иң уңайлы һәм төзек 10 төбәге исемлегенә кергән. Бу 10лыкта тагын кемнәр бар? Реальное время интернет газетасында укыгыз.
Бездә ишугаллар гына түгел, йорт түбәләре дә шул кадәр төзек ки, анда хәтта һава сулап йөреп була. Гәрчә Казан халкы шулай дип фикер йөртә. Өйдә утыру режимы вакытында казанлылар кибет дарухана, хәтта балалар бакчасы түбәсендә йөри башлаган. Булай ярыймы? Гөлназ Сайфетдинова сорауга җавап эзләде. Смотрите, где люди гуляют на крыше с ребенком. Казанның Бакый Урманчы урамындагы балалар бакчасының түбәсе бу. Өстәге каттагыларга яхшы күренә. Алар видеоны социаль шелтәргә куяда. Бакча бинасының йортка тоташкан булуы күренеп тора. Йортка тоташкан, соңаны битен салганнар, шулай трибаның проекты булгандыр инде. Алай шаварга иштигелдер дә, но дөресен әйтәм, мен сезгә күргәнем юк. Түбәгә 3нче кат тәрәзәсеннән чыгып була икән. Без шушы фатир хуҗалары белән аралашырга да теләгән идек, ишек ачучы булмады. Әмма күршеләр белән сөйләшкәндә түбәгә чыгуның икенче сәбәбе булырга мөмкин дип фаразладылар. Жиштырганнар күргәнем бар, просто жиштыралар, потому что мы живем на 12 этаже. Мен тоже бирагына карадым, думаю, садик исте бик шакшы. Анда бит мусор кошмар бит инде, шунда бит инде. Тәмәкесе чорта горты. Моны управляющий компания жиштырганмы, соң кем жиштырган? Юк, менә шунда турышы бар. Идарә компаниясендә бу турыда белмиләр, анда кирергә дә ярамый, диспетчер гына җавап бирде. На моем дежурстве не убирались, поэтому не могу ответить вам на этот вопрос. Менә социаль шелтәрдә танылган икенче йорт Монсы Әмирхан урамында. Йортның беренче катында буеннан буена кибетләр урнашкан, түбәсенә икенче катта яшәүче һәркем чыга ала. Тәрәзләре шушы якка карап торса билгеле. Ребятам, походу, стало скучно на карантине. Вот на балконе почти жарить шашлыки. Видеода шашлык пешергәннәре күренми үзе, әмма бу егетләрнең түбә җыштырып йөрмәүләре аерым ачык. Любой может выйти, по сути, любой. Решетка стоит, мы не можем выйти на балкон. Есть выход на крышу. Өйдә утыру режимында түбәгә чыгучылар куркынычсызлык турында уйламаянса, монда вирустан кала башка хәвефләр булырга мөмкин. Социаль шелтәрләргә карасаң, андый батырлар ил буенча да шактый җыела икән. Гөлназ Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Тукай районында бу ялларда кыры үлән яна башлый, әмма дөрләп янган кырга авылаша янгын сөндерүчеләр кирә алмый, чөнки Әҗмәкәй җирлегендәге бу микрорайоннарда юл юк. Фаҗиганы булдырмый калырга шыккан янгын сөндерү машинасы балчыкка батып калган. Килеп чыккан хәл турында Фәрүзә Мәҗитова. Әҗмәкәй авылы янында кипкән чирәмгә көпә көндез ут капкан, янгын сөндерүчеләрне чакыралар. Алар килеп тә җитә, тик керә алмыйлар. Телефонга төшерелгән кадрлар бу. Приехали помогать тушить возгорание. Вот итоги. Көндез баткан машинаны кич трактор белән генә тартып чыгаралар. Янгынны халык көрәк, сәнәк, нәрсә туры килә шуның белән сөндерә. У нас есть свои чаты. Безнең чатлар бар, шунда язышып торабыз. Янгын турында хәбәр иттеләр. Барыбыз җыелышып чыктык, көрәкләр белән 1 сәгать кайнаштык. Җилле иде бит. Монда йорт салып керүчеләр Чаллының күп балалы гаиләләре. 7 ел элек аларга федераль программа буенча җир бирәләр. Тик программа юллар салуны күздә тотмый. Аңа Мәскәүдән акча каралмаган. Узган ел башкарма комитет су, газ кертү өчен проект ясата башлый. Юлдагы ташны тигезләр өчен техника да бирә. Әмма чын юл барыбер юк. Обращались и главе Тукаевского района, получается, писали письма и вплоть до Путина. Тукай районы башлыгына бардык. Кая гына мөрәҗәгать итмәдек. Тик аннан барыбер җирле түрәләргә хәл итәргә калдыралар. Аларның акчасы юк. Кызганыч, бу хәл инде 2012 елдан бирле шул килеш кала. Монда яшәүчеләрнең юлсызлыктан интегүенә 1 ел гына түгел. Ул турыда без үз чыгарылышларыбызда бер генә сөйләмәдек. Соңгы тапкыр февральдә ай ярым элек Татарстанның югары суды микрорайон халкы ягына басты. Хакимият юл салырга тиеш диде. Анда исә үзебез ярып чыга торган эш түгел, республика җитәкчеләреннән ярдәм көтәбез диделәр. Тукай районының мөмкинлекләре юк. Без якынча санадык, юл салу проекты бар. Без хәзер рәсми документлар әзерлибез. Республикадан ярдәм сораячакбыз. Акча булуга юлда булачак. Башкарма комитетта финанс мәсьәләсе хәл ителүгә эшне 1 минутта тоткарламаячакларын әйттеләр. Чаллы телевидениесе ярдәме белән Фәрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Кыры үлән чүп-чар яндыру тыела, ачык утта ризык кыздырырга ярамый. Татарстанда 10 апрельдән янгынга каршы махсус режим игълан ителә. Тагын нинди өстәмә чикләүләр бар, Руслан Хөсендинов тәгаенләштерер. Быел көннәр җылы туры сәбәпле бакча сезоны күпкә иртәрәк башланып китте. Шуңа да махсус көчәйтелгән режимда күпкә иртәрәк кертелә. Тик 3 көннән менә шулай шырпы сызып, кыры үләннәрне яндыру бөтенләй мөмкин булмаячак. Иң әйбәте менә шушындый зур-зур капчыкларга шүп үләннәрен тутырып, якын контейнерга итеп ташлау. Әлфия белән Шәриф Вәлиуллиннар иртәдән бакчада кыштан соң кар астыннан чыккан шүп-чарны җыялар.
Янгыннарны күп күрдек, шуңа кагыйдәләрне төгәл үтибез диләр. Күпме менә бакчалар, яхшы бакчалар да янды бит монда. Хәзер тәртипкә керәләр, вопрос юк булыр. 10 апрельдән башлап шашлык кыздыру да тыела. Республиканың 94 торак пунктында 48 бакчачылык ширкәтендә ачык утта ризык пешерергә һәм шуп яндырырга ярамый. Халыкны игъланнар язып кисәтәләр. Каждое объявление внимательно относится. Нас язганнар икән дип укыйлар, а уже укыгачтан беләләр уже. Во дворах, где сжигать ничего не будем. Татарстанда ел башыннан 1000-нән артык янгын чыккан, шуның 99-ы коры үлән һәм каты күн-күреш калдыкларын яндыру белән бәйле. Аның иң күбе Казанга туры килә. 41 очрак, Чистайда 11, Әлмәттә 9 шундый күңелсез хәл була. Шуңа игътибарлы булырга чакыралар. Һәр бакчада су белән мичкә торырга тиеш. При этом мы имеем уже 3 крупных пожара. Шүп һәм коры үлән яндыру аркасында югары Ослан белән Әлмәт районнарында 3 зур янгын чыкты. Бу 14000 квадрат метр мәйдан дигән сүз. Янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәмәүчеләрне административ җаваплылыкка тартачаклар. Гади гражданнарга ул 2000-нән 4000-гә кадәр булса, юридик затларга 400 000 сумга кадәр каралган. Руслан Судинов, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Диктант урынына хәзер дистант. Уважаемые члены комиссии, представляю вашему вниманию курсовой проект. Әлмәт студентлары читтән торып ничек диплом эшләрен яклый. Филүзә Хәмидуллина. Ифтарларсыз, таравихсыз Рамазан. Лачбокларда обед алып барабыз. Без уйлыйбыз, Рамазан айында да шулай ифтар ашларын ийләргә хәтле. Үз изоляция режимында Казан мәчетләре Рамазан аен ничек үткәрергә җыена. Айза Шаймарда. Диктант урынына дистант, ягъни читтән торып белем алу. Әлмәтнең политехника көллияте беренчеләрдән булып дистанцион укуга күчте. 2000-нән артык студент хәзер укытучылары белән Skype ашагына аралаша. Бүген өйдән торып кына курс эшләрен яклый башладылар. Филүзә Хәмидуллина күреп кайтты. Насос ECN 5A43550. Альберт Шаймарданов бүген курс эшен яклый, әмма ак күлмәк һәм галстук урынына 2000-нән булачак нефтче белән видеолемтәгә укытучылары гына түгел, ә эш тәкъдим итүче оешмадан да чыкканнар. Альберт, подскажи, пожалуйста, каким образом расшифровывается размер данного насоса? Обычно мы защищаем курсовой проект. Без гадәттә курс эшләрен укытучылар алдында яклыйбыз. Бүген менә эш тәкъдим итүче дә безгә кушылды. Алар студентларның белемнәрен үзләре дә күреп ачыклый ала. Zoom, Moodle, Skype укытучылар белем бирү өчен төрле платформаларны кулланалар. Хәзер дәресләр 1 сәгать бара, шул вакыт içinde укытучы яңа теманы аңлата, биремнәр бирә, ә инде кирәк булса, һәр студент белән менә шулай видеолемтәгә чыга. Авыр булды инде башта, өйрәнмәдек. Хәзер инде өйрәнеп беттек. Бергә утырып ашыйбыз, бергә уроклар ясыйбыз. Ребята, задание нужно сделать на бесплатном хостинге. 25 ел көллияттә укыткан Рөстәм Рамазанов та хәзер яңа укыту системасын үзләштерә. Ничек итеп веб кушымта ясарга, һәммәсен Skype аша аңлата. Без студентларга биремнәр бирәбез, аларны өйләрендә ясый, сайтлар, программалар язалар, аннан без ул эшләрне тикшереп, анализлыйбыз. Көллият дистанцион белем бирүгә беренчеләрдән булып күчә. Тәҗрибәләре дә була. 2018 елда дәүләт гранты отып, бу системаны үзләштерә башлыйлар. Иң беренче монда бик материал яктан ярдәм зур булды. Без яңа техника бөтенләй аларга алдык. Компьютерлар бик бүгенге көндә кирәкле булып чыктылар алар. Хәзер көллияттә 2000-нән артык студент бу система белән укый. Мөмкинлеге булмаганнарга ноутбуклар да таратканнар. Бер атнадан имтиханнар башлана. Аларны да читтән торып кына кабул итәчәкләр. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Укудан бушаган, эштән туктап торган арада тән тонусын ничек сакларга? Бүген бөтен дөнья сәламәтлек көнендә РКБ табиблары үз киңәшләрен бирде. Хәер, өйдә утыручылар үзләре дә файдалы блоклар булдырган. Без аларга да күз салдык, белгечләрен дә тыңладык. Иртән иртүк торып, суыткычка ябышырга димәгән. Үз изоляция ул спорт белән шөгыльләнеп булмый дигән сүз түгел, киресенчә, физик сәламәтлекне ныгытырга кирәк. Шуңа күрә һәр иртәгезне зарядкадан башлагыз. Андый күнегүләр белән интернет тулы, көненә 20-30 минут шөгыльләнү дә җитә ди табиблар. Упражнение на этом балансире занимает очень места мало, а нагрузка практически на все мышцы тела. Баланс тота торган мондый җайланмагыз булмаса, шундыйларын эшләй аласыз. Без инструментов заниматься, бегать, ходить, осуществлять махи, круговые движения, против часовой стрелки, по часовой стрелке. Комната табыз.
Әнә Казаннан Сәйфетдиновлар гаиләсе дә 30 көнлек фитнес-марафонга кушылган. Шундыйларны танылган блогерлар социаль челтәрләрдә башлап җибәргән. Бу марафонга хәтта минем 58 яшьлек әнием дә кушылды. Күнегүләр өчен күп урын кирәкми, бары тик 2 гантель гына кирәк. Алар булмаса су тутырылган шешәләрен дә алырга мөмкин. А некоторые участницы марафона используют даже пачки гречки. Кара будай дигәннән туклануга да игътибар итәргә вакыт. Диетологлар интернетта файдалы рецептлар белән уртаклаша. Сегодня у меня на завтрак овощи, яичница из 2 яиц. Исключайте из рациона легкие углеводы. Җиңел углеводларны рационнан алып атыгыз. Шул ук камыр ризыкларын, кондитер эшләнмәләрен. Алар организмга зыянлы, шулай ук иммунитетны да төшерә. Көндә өйдә торганда булардан баш тарту кыен әлбәттә. Шуңа күрә табиблар меню төзергә киңәш итә. Күпме ашарга, нәрсә ашарга и артык ашамаска. Кызыл итне әзрәк ашарга кирәк. Күбрәк балык, кош ите. Карап торышка капкади киңәшләр, күбрәк яшелчә, җиләк, җимеш, майлы ризыкларны киметергә. Бүген тәртип бик мөһим, аеруча кибеткә чыкканда. Кеше арасында дистанция 1,5 метр булырга тиеш ди республиканың баш терапевты. Кайткач дезинфекция. Бу вирус турында без нәрсә хәзер беләбез бик әйбәт, что бик әз генә дезинфицирующие средства ул уже достаточно для того, чтобы шул вирусны бетергә кулда. Иң мөһиме рухи сәламәтлек. Шәп кәеф, төшенкелеккә бирелмәү һәм үзеңне тонуста тоту иң яхшы дару. Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Зөләйха ниһаять күзләрен ача. Гүзәл Яхина романына нигезләнеп төшерелгән сериалның премьерасын 13 апрельдә кичке сәгать 9-да Россия каналыннан күрсәтәчәкләр. Фильм 2018 елда ук төшерелә башлаган иде. Себергә сөрелгән кешеләрнең яшәү рәвешен күрсәтү өчен лаешта масштаблы декорацияләр төзеделәр. Казанда берничә көнгә кино үзәгенә әверелгән иде. Фильмны инде узган көздә ук күрсәтергә исәпләгән булсалар да, премьера язга кадәр кичектерелгән иде. Самое подходящее время для... Хәзер фильмны карау өчен иң кулай вакыт дип әйтергә була. Тирә-ягыбызда күпме кеше күңел төшенкелегенә бирелгән бит. Зөләйха адәм баласының рухы никадәр көчле икәнлеген искәртә. Соңгы 100 елда гына да халык күпме мехнәт чиккән. Бу проект кешеләргә монсын да үтеп чыга алабыз дигән ышаныч бирә. Ифтар урнына ланчбокс, таравихка, алмашка, интернет вәгазьләр. Казан мәчетләре үз изоляция режимы вакытында Рамазан аена әзерләнә. Быел мәчетләргә ифтар үткәргә, таравих намазы укытырга тыелган. Үзенчәлекләрен Айзат Шаймарданов белеп кайтты. Ярдәм мәчетенең чатыры хәзер буш торган сыман, әле киләсе ай ярым эчендә дә шулай буш торачак. Узган ел бу һәм янәшәдәге икенче чатырда барлыгы 1200 кешене ашаткан булганнар. Инде шаугыр килеп торган ифтарларны быел бу чатырларда көтәргә кирәкми. Чатырлар әзер иде, без заказ иткән идек чатырларны. Үз изоляция режимына кадәр Ярдәм мәчете көн сайын ифтарлар оештырырга теләгән. Хәтта яңа чатыр да төзи башлаганнар. Хәзер башка ысул эзлиләр. Рамазан аенда ризыкны ланчбокс белән таратмакчылар. Ничә ланчбокс таратырга җыенасыз? Хәзер безнең саны 600-га хәтле менде. Рамазанда 2-2,5-га хәтле менер дип теге шундый прогнозлар безнең. Бу берсе доставка игә хәтле алып барабыз. Бүгенге 30 волонтер бар. Хәзер алар мохтаҗларга инде тарата башлаган. Кем ярдәм итәргә тели 8843 258 07 78 номерына мөрәҗәгать итә ала. Уразаның беренче көне 24 апрельдә башлана. Бер мәчеттә дә ифтар ашлары оештыру рөхсәт ителми. Төрле чикләүләрне мөфтиятның гөләмәләр шурасы кертте. Таравих намазлары ул да булса ида укылачак, мәчетләрдә укылмаячак. Бу уңайдан Кабан арты мәчете мәхәллә халкы белән элемтәләрен үзәргә теләми. Ланчбокс белән ифтар ашы тарату һәм интернет аша вагыз алып барачак. Кирәкмәгән бүген әллә нәрсәләр вирус турында, кирәкмәгән тузга язмаган әйберләр фейк дип әйтәбез бит, тараталар. Кеше шуны укып утыра мөкиббән китеп. Әйдәгез, алар көт сайын вагызлар тыңласыннар. Видеолар яздырырга уйлыйбыз. Зур стадионнарда узучы республика ифтары да быел булмаячак. Менә Ураза гаете ничек узачак? Өйдә генәме, әллә мәчеттә дә? Әлегә билгеле түгел. Ул 24 майга билгеләнгән. Айзат Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казан аэропорты хезмәткәрләренә 40 кәҗәсен коткарырга туры килде. Ул терминал янына килеп чыга. Җәрәхәте була. 40 кәҗәсе хәтта урыныннан да кузгала алмый. Биоресурслар буенча дәүләт комитеты белгечләрен чакырырга туры килгән. Алар 40 кәҗәсен Зөя аучылык хуҗалыгына тернәкләндерергә озата.
Казан халкына исә кышны коткарга туры килә. Язуларынча, кыш Кабан күлендә яшәгән һәм якындагы йорт ишек алдына китеп, кайтыр юлны таба алмаган. Видеодан күренгәнчә, ул кешеләрдән курыкмый, хәтта аны күтәреп йөриләр. Битараф булмаучылар кышны кире Кабан күленә илтеп куйган. Күп фатирлы сыерчык оясы да була икән. Нурлат районында яшәүче Рияз Калимуллин шундыйларны үзе ясап йорты янына элә. Канатлы күршеләрнең ипотека һәм кредитларсыз яшәү урыны нинди ул? Киләсе сюжетта. Шәһәр үзәгендә үз торыр урынның булуы кешеләр өчен генә түгел, кышлар өчен дә аерым бер шатлык тормаган. Әмма без Казанда гадәттә менә шушында ялгыз торган сыерчык ояларына тап булабыз. Ә менә районнарда исә, аерым алганда Нурлатта бу мәсьәләгә үзенчәлекле караш булдырганнар. Кышлар үзләренә торыр урынны әнә шундый күп фатирлы йорттан сайлый ала. Һәрберсендә ремонт, уңайлы шартлар. Нурлатка кайтучы чит ил кунаклары өчен оялар ясаган Рияз Калимуллин кышларга социаль ипотека әнә шундый була дип шаярта. Кышлар дөньясы табигать белән кечкенәдән кызыксынам. Ул минем өчен хобби кебек. Читтән кайткан кышларны бушла йорт белән тәэмин итәбез. Яшь парлар өчен монда аерым шартлар, гаиләләре белән күченүчеләрне дә кабул итәләр. Инде баланы да шушында ук чыгарга уйлыйлар икән, оя бөтенләйгә үзләренә калырга мөмкин. Дәүләттән 600 мең сум ярдәм түгел, әмма канатлы дусларның демографиясын арттыруга зур плюс. 5 яшьлек оныгым бар, ул да булыша, эш кораллары алып килә, кирәк булса, берәр нәрсәне кадаклап та куяла. Оя ясауга иҗади яктан караучылар байтак. Күп фатирлары да үзенчәлекле итеп буялганнары да бар. Димәк, булай булганда чит илдән кайткан кунаклар каршында кызарырга туры килмәячәк. Нурлат телевидениесе белән берлектә Ройлә Вәлиуллина, Яңа Гасыр каналы. Татарстанга кыр казлары кайтуын дәвам итә. Бүген Азнакай районында яшәүчеләр моңарча күзәтелмәгән гаҗәеп күренешнең шаһитләре булды. Казлар төркем-төркем тезелеп үсә һәм аларның иге дә, чиге дә юк сыман. Кышларның ык елгасына төшүе икән. Әйдәгез бергәләп карыйк. Краснодарда яшәүче татарлар мәчеткә Адыгея республикасына йөри. Кубань елгасын кичеп, нишләргә Краснодарда мәчет юк? Мохтаҗлык бармы соң? Бу хакта иртәгә көндезге 12 яртыда татарлар тапшыруында. Барысында балаларын җитәкләп алып баралар. Мәчет булса, но мәчет юк. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән-имин булыгыз. Хәерле кич, исәнмез, эфирда спорт яңалыклары сезнең белән Илдар Сафиуллин. Урамга чыгарга ярамаса да спорт белән шөгыльләнергә мөмкин. Татарстан тэквондочылары май аенда Европа чемпионатында чыгыш ясарга тиеш иде. Бу көннәрдә алар өйдәге шартларда да физик әзерлекне югалтмыйча зур җаваплылык белән алдагы ярышка әзерлекне дәвам итәләр. Тэквондо буенча халыкара класслы спорт стасы Юлия Мюц өйдә вакытны заяга уздырмый, көн саен күнегүләр үткәрә. Аның яуланган кубок медальләреннән киштәләр сыгылып тора. Ирешелгәннәр белән генә шикләнергә җыенмый тырыш кыз. Хәзер барлык спортчылар кебек, аның да төп максаты физик форманы югалтмау. Сейчас, находясь на самоизоляции, Өйдә торганда да вакытны әрәм итмибез, күнегүләр бирәләр, без аларны башкарырга тиеш. Тырышабыз, кәефләрне төшермибез. Алдагы көнгә өмет белән карыйбыз, ярышларга әзерлек бара. Вот в такое положение. Тэквондо ярышларында иң күп җиңүләр яулаучы Татарстанның тагын бер спортчысы Рафаэль Камалов та күнекмәләр белән мәшгуль. Бу көннәрдә физик активлык бигрәк тә кирәк. Тренерлар белән тыгыз элемтәдә торалар. Устазлар спортчыларга интернет аша биремнәр и эшләре җиткерә. Һәрбер күнегүне төгәл итеп җиренә җиткереп башкару сорала. Соңыннан хисап тотасы булачак. Оештыру эшләрендә Татарстанның Тэквондо федерациясе җитәкчелеге дә күп көч куя. Күпмедер тренерлар бирәләр заданиелар, шул задание белән бер атнадан соң отчет бирәбез спортсменнар, что сделали, нәрсә эшләгәннәр инде. И күбесе онлайн тренировкалар алып баралар. Коронавирус килеп чыкмаган булса, Татарстан тэквондочылары Россия җыелма команд составында Европа чемпионатында республикадан якларга тиеш иде. Ләкин ярышлар графигына үзгәрешләр кертергә туры килде. Өйдә заниматься итәргә, тырышырга, не только тэквондода, бүтән спорт төрендәге спортсменнарга да шундый совет бирәсем килә. Алдагы көннәрдә ярышлар әле һичшиксез булыр, җиңүләр дә озак көттермәс дигән сүз. Ярчалының КамАЗ футбол командасы коронавирус белән көрәшүче табибларга рәхмәт изеннән акцияга кушылды. Футболчылар һәм тренерлар штабы табибларга рәхмәт изеннән алкышлар яудыра. Бу күренешне алар видеога да яздырып алган. Хәзер волейбол турында мәгълүмат. Зенит Казан волейбол клубының элеккеге өлкән тренер Алексей Вербов Кузбасс командасын җитәкләячәк. Кемерово клубы Алексей Вербовка Зенит Казаннан киткәч иң беренче булып баш тренер вазифасына керешергә тәкъдим ясаган. Килешү 1 елга исәпләнгән. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз.
Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышым сезнең гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа аш бүлмәсе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы, вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы аш бүлмәсе алырга теләсәгез, Данил мастерга шалтыратыгыз. Телефон 267-166, Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда юеш кар явачак 1 градус җылым, төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада җепшик кар температура 4 градус, төньякта Актаныш Әгерҗе Менделеевскида урыны белән явым-төшемнәр җылылык 3 градус, төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта шулай ук явым-төшемнәр 6 градус җылым. Көньяк көнбатышта Болгар буа Чүпрәледә болытлы көн, урыны белән 13 градуска кадәр җылы. Чиста Нурлатмамада Чирмешәндә юеш кар явачак 4 градуска кадәр җылы була. Алдагы көннәрдә синоптик хәл әллә ни үзгәрми. Башкалабыз Казанда болытлы көн, юеш кар явачак, көндез 9-11 градус җылы. Төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 67%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулай, исән сау булыгыз.